Дуслар, сәлам! Бүген без сезнең белән бергә сыек кул чистарткыч өчен букча ясыйбыз. Ул бит букчада гел югалып тора. Ә хәзер иң кирәкле, иң күренгән җирдә булачак. Аның өчен безгә кирәк булачак фетр, җеп белән энә, резинка, ягъни кереш, төймәләр, сызгыч белән карандаш һәм кайчы. Алабыз фетрны, мин мәсәлән, яшел төсне алам. Һәм минем мәсәлән сыек кул чистарткыч 4 сантиметр һәм шул ук киңлектә тасма кисәм. Тасманы ике өлешкә бөгәбез һәм букчаның авызын ясыйбыз. Алам кайчы һәм әз генә генә кисәм. Менә мин шундый тикшек килеп чыкты. Бездән сыя микән? Санитария. Карагыз. Менә булды. Хәзер безнең сыек кул чистарткыч нык торсын өчен без резинканы керешне җеп ярдәмендә беркетергә була, яисә җилем белән. Дуслар, керешне букчага җеп белән беркетәбез. Ә тизрәк булсын дип әйтсәгез, аны җилем белән беркетәбез. Дуслар, безнең кереш белән сыек кул чистарткычы ныграк тотынып тора. Карагыз. Хәзер өске өлешен ясыйбыз. Алабыз төймә. Җеп һәм тегеп куябыз. Тегеп куйдым. Алам яңадан керешне. Кисәм. Һәм шулай ук керештә безгә төймә өчен тишек ясарга кирәк. Тасманы ике ягыннан да ясыйбыз. Бер. Ике. Хәзер керешне тимәгә кидертәбез. Букчаның өске өлешендә дә шулай тишек ясыйбыз. Менә үлчибез чама китереп. Үлчибез. Кая тишек булырга тиеш икәнлеген. Һәм кисәбез. Булды. Өске өлешен әз генә киссәк тә була. Булды. Дуслар, әйдәгез, бизик, матуррак булыр. Мин ландыш чәчәген ясыйм. Алам ак фетрны, карандаш һәм чәчәкне ясыйм. Яфракларны да кисәм. Җилем белән ябыштырам. Дуслар, кулларны чистартып йөртергә онытмагыз. Пока!